Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иң элек бүгенге тапшыруның төп темалар хакында. Су астыннан кыз баланы таптылар. Кыйын сезоны ачылу белән Чаллыда кеше бату очрагы теркәлде. Балалар һәм яшүсмерләр арасында үз-үзләренә кул салу очраклары арта. Сәбәп нәрсәдә? Яшь буынлы фаҗигадан ничек сакларга белгечләр белән Ләйсән ханым очрашты. Бу шара бөтен Россия территориясендә алып барыла. Шул исәптән безнең шәһәрдә дә. Чаллыда бөтен Россия авыл хуҗалыгын исәпкә алу буенча әзерлек эшләре башланды. Карелиядә булган фаҗигадан соң республика прокуратурасы урыннардагы прокурорларга җәйге лагерьларда тикшерүләр оештыруны йөкләде. Исегезгә төшерәм, Карелиядә сәламәтлек лагерендә ял итүче балаларның су астына китә. Күлдә шторм вакытында көймә әйләнеп 13 баланың гомере өзелә. 37 кеше коткарыла. Балаларның күбесенең саклану өчен жилетлары да булмаган. Бүген Мәскәүдә һәм Карелиядә матәм көне. Лагерьларда прокурор тикшерүләре 2 этапта үтәчәк. Ә менә коткаручылар бүген шәһәрнең жемчужина балалар ял сәламәтләндерү лагерын тикшерде. Биредә чираттагы өйрәнүләр үткәрде. Легенда буенча бинаның 3нче каты коридорында янгын чыга. Бина янгын куркынычсызлыгы өчен автомат сигнализация һәм кешеләргә хәбәр бирүче җайланма белән җиһазлану сәбәпле өйрәнүләр оешкан төстә үтте. Эвакуацияны 4 билгесенә 4 минут 20 секунд эчендә башкарып чыктылар. Располагается на 3 этажах. 3 катта да балаларның ял сәламәтләндерү лагере урнашкан. Бу корпуста 2 чыгу юлы бар. Берсе төп, икенчесе өстәмә чыгу урыны. Өйрәнүләр вакытында 57 бала эвакуацияланды. Өйрәнүләр тыныч үтте. Балалар оешкан төстә чыкты, алар янында тәрбиячеләр булды. Чаллыда кеше бату очрагы теркәлде. Гес бистәсенең Елга портында коткаручылар 22 яшьлек кызның гәүдәсен судан чыгарды. Ул егете белән Яшкараладан Чаллыга эш эзләп килгән була. Яр буенда ял итеп, алкоголь эчемлекләр кулланалар, аннары суга кереп китәләр. Кыз һава белән тутырылган матраста yüзә. Яр буеннан 30 метр эчкә yüзеп кергәч, матрас әйләнеп каплана. Кыз су астына китә. Хәбәр буенча безнең эшчеләр чыктылар. Һәм ярдан, наверное, бер 700-800 метр киткәч, су астыннан кыз баланы таптылар. Егет кеше коткарырга тырышкан, кеше җитмәгән. Алар үзләренчә шәраб эчкән булганнар. Чаллыда быел бу 3нче суга бату очрагы. Коткаручылар рөхсәт ителмәгән урыннарда коенмаска киңәш итә. Шәһәрдә санкцияләнгән 3 пляж эшли, берсе Яңа шәһәрдә Яр буе паркында, икенчесе Лесная сказка ял базасында һәм соңгысы Радуга сәламәтләндерү комплексында. Яшәү кадәр булмаса, ни эшләргә? Кызганыч, соңгы арада балалар һәм яшүсмерләр арасында үз-үзләренә кул салу очраклары арта. Татарстанда искәрмә түгел. Әле узган атнада гына Бөгелмәдә 10 яшьлек малай гомерен өзде. Беренчеле фаразлар буенча фаҗиганың сәбәбе әти-әнисе туган көненә велосипед алып бирмәгән. Мондый очраклар шактый. Суицидка китергән сәбәпләр һәм ысуллары гына үзгә. Балалар ни өчен мондый куркыныч адымга бара һәм яшь буынны ничек сакларга? Теманы хәбәрчебез Ләйсән ханова дәвам итә. Ирина Комодорова югары уку йортында эшли. Яшьләр белән гел аралашып тора. Балалар һәм яшүсмерләр суициды соңгы вакытта зур проблемага әйләнеп бара ди ул. Хәтта якыннары арасында да мондый кайгыга дучар булганнар бар. У одной знакомой, когда с высотки девочка... Бер танышымның кызы югары каттан сикереп үлде. Беренче мәхәббәте аркасында. Тагын шул ук сәбәп белән дустымның улы үз-үзенә кул салды. Проблема шунда, балалар һәм яшүсмерләр арасында гомуми психология халәтенә басым ясала. Алар беркемнән ярдәм сорый алмый, проблемаларын беркем белән бүлешә алмый. Бер яктан бу мәктәп, икенче яктан җәмгыять, өченчедән масса күләм мәгълүмат чаралары. Үз-үзеңә кул салу темасы социаль челтәрләрдә дә яшерен генә чәчәк ата. Ни өчен яшерен дим? Чөнки ата-аналар гадәттә балаларның интернетта ни белән шөгыльләнүен күрми дә, белми дә. Социаль челтәрләрдә суицидка өндәүче сайтлар бик күп. Алар ачыктан-ачык. Статуслар, җырлар, өндәмәләр барысы да формалашып бетмәгән яшь кешегә юнәлтелгән. Начинается все просто со стихов из песен. Башта барысы да җыр һәм шигырьләрдән башлана. Нәкъ менә алар бала аңына тәэсир итә. Катлаулы хәлдә калганда ул инде бер генә чыгу юлын күрә. Ул да булса үз-үзенә кул салу. Куркыныч сайтларны ябу бик катлаулы, әмма мөмкин ди Челнопольск Василица төркеме матбугат секретары Гүзәл Блинова. Төп эшләре югалган балаларны эзләү булса да, әлеге проблеманы да читләтеп үтә алмый волонтерлар. Выискивают
Потом всю информацию мы отправляем. Сайтларны эзлибез, аннары бөтен мәгълүматны Мәскәүгә җибәрәбез һәм Роспотребнадзорга. Соңгы вакытта Роспотребнадзор күп кенә куркыныч төркемнәрне ачыклап, аларны ябуга иреште. Тик алар кабат ачыла. Диалог педагогия психология үзәгендә инде 4 ел балалар суицидын кисәтү буенча «Я живой» дип исемләнгән махсус проект эшли. Психологлар мәктәпләр, вузлар белән элемтәдә. Социаль челтәрләр проблеманың бер ягы гына дип психологлар. Они не уходят туда, имея душевную гармонию. Баланың җаны тыныч икән, ул куркыныч сайтларга керми, бу аңа кирәкми дә. Шуңа күрә сайтлар гына баланы үзенә кул салуга этәргән дип әйтеп булмый. Сәбәп күпкә катлаулы, баланың күңеле теләктәшлек эзли. Ярату һәм игътибарлы булу психологлар фикеренчә яшүсмерләрне фаҗигадан саклауның бу иң гади һәм нәтиҗәле усулы. Тагын бер нәрсә мөһим, бала кечкенәдән үк яшәү кыйммәтен аңлап үсәргә тиеш. Лесенханова, Алексей Иванов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чаллыда Бөтен Россия авыл хуҗалыгын исәпкә алу буенча әзерлек эшләре башланды. Сан алу 10 елга бер тапкыр үткәрелә. Бакчасы булганнар шәхси йортларда яшәүчеләргә һәм фермерларга исәпкә алучылар 1 июльдән 15 августка кадәрге вакыт аралыгында киләчәк. Хәзерге сан алучылар өчен шәһәрнең статистика бүлегендә консультациялар оештырыла. Беләсезме, сезнең максат җирне, малларны, җиләк, җимеш бакчаларны исәпкә алу. Резида Хаҗиева пенсионер. 1 июльдән башлап исәп алучы вазифаларын башкарачак ул. Бу өлкәдә тәҗрибәсе бар аның. Халыкны исәпкә алуда катнашканы бар. Бер атна инде өйрәнәм эшләргә планшетта. Аннарсын менә безнең определенный бланкалар бар. Менә өйрәнәбез, безне кураторлар өйрәтәләр. Бакчасы булганнар шәхси йортларда яшәүчеләргә һәм фермерларга бер исәпкә алучы йөрәячәк. Алар барысы 4. Һәр участок хуҗалыктан мәгълүмат алуга 40 минут вакыт бирелә. 20ләп сорауга җавап алыначак. Чаллыда исәпкә алучыларга 2000 артык урында булырга туры киләчәк. Мисал өчен ГЕС һәм Сидоровка бистәләрендә 1000 артык шәхси секторда сан алыныр дип көтелә. Моңа өстәп тагын 15 бакчачылык ширкәтләрендәге 1100 участок. Халыкка шуны әйтәсебез килә. Бу авыл хуҗалыгын исәпкә алу процессыннан куркырга кирәк түгел. Бүгенге көндә безгә бары тик статистик мәгълүматлар җыю өчен генә кирәк бу информация. Килерләр, санарлар һәм соңыннан китереп налоглар салырлар дип куркырга кирәк түгел. Бөтен Россия авыл хуҗалыгы санын алу компаниясе яшелчә һәм җиләк-җимеш үстерү өчен күпме җир участогы кирәк, нинди бөртекләр үсәргә сәләтле икәнен тикшерә. Илгә терлекләр, кош-кортлар, авыл халкы саны да, хуҗалык тармакларында шөгыльләнүчеләр турында да тулы мәгълүмат кирәк. Шушы исәпкә алу чарасыннан соң дәүләт тарафыннан аграр политиканы үстерү юнәлешендә төрле программалар, төрле чаралар кабул ителәчәк. Сез хуҗалыкларга исәпкә алыр өчен шушындый партия белән барачаксыз. Шәһәргә сан алучылар өчен экипировка, заманча атрибутика һәм һәркем өчен планшетлар килде. Исәпкә алу 1 июльдә башланып 15 августка кадәр дәвам итәчәк. Якынча нәтиҗәләр 2017 ел ахырында билгеле булыр дип көтелә. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, Яңалыклар. Ветеран спортчылар яхшы уен күрсәтте. Чаллының Луч хоккей командасы Уфаның Полюс командасы белән очрашты. Дусларча матчта ветеран спортчылар катнашты. Уен хәйриячелек максатыннан оештырылды. Спонсорлар башлангычы белән уен ахырында Подари жизни хәйрия фондына акчалата ярдәм тапшырдылар. Әлеге фонд онкология белән авыру балаларга ярдәм максатыннан оешкан. Уен кызу башланды. 1 периодта ике командада берәр алка кертте. Бу җанатарлар арасында да, уенчылар арасында да киеренкелек тудырды. 2 периодта исә Луч спортчылары дилбегәне үз кулларына алды, әмма полислар да сынатмады. Очень хорошо играют ребят. Алар бик яхшы уйный. Кайберләрнең яше 50дән узган. Алар махсус әзерлек үткән күренеп тора, бер-берсенә паслар биреп уйныйлар. Бу дусларча матч. Уен барышында спортчылар арасында да дустана мөнәсәбәтләр урнашты. Нәтиҗәдә уен Чаллы командасы файдасына 6-4 исәбе белән төгәлләнде. Уфадан килгән хоккейчылар үзләрен чын кунакларча тотты. Уен соңгы секундына кадәр кызу булды. Уенда тамашачылар да безгә ошады. Әлеге матчның төп максаты хәйрия. Уен тәмамлангач Нефтехим Энергоснаб оешмасының финанс ярдәме белән Подари жизнь хәйрия оешмасына акча бүләк иттеләр. 100 000 рублей
учреждения компании, которые представляют участников, от победителей, от участников, от компании «Тихий Нурбастан» уходит благотворительный фонд «Подари жизнь». Sportçılar fondga akçalatagına yardım etmedi. Alar Avrupa ballarga şehirdaşlarının ixtibarını da celb etdi. Polis komandası bilen bu sınğı oyun tugul. Alar kileşekte Luç komandasının üzerinde Ufada kütüp kala. Güzel Şıhapova, Lenar Sultanov, Yangiliklar. Һәм ураза тотышлар игътибарына иртәгә Рамазан айының 17нче көне. Сәхәр ашау төнге 12 сәгать 45 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 20 сәгать 19 минутта. Бүген ифтар да шул ук вакытта 20 сәгать 19 минутта булачак. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бүгенге менә шулар, дүшәмбе көне алып килгән вакыйгалар белән сезне бүген мин Роза Хәбибуллина таныштырдым. Иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз.